Her vaqtdagi Büyük Tatar tilində isənmisiz didləşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Siz adlanan eng populyar jırların ham jırçıların birləşdirib turuşu muzikal qoyma hit paradının televizyon versiyasını qoruysiz. Яңа ел истәлендә нинди ризыклар булырга тиеш? Җырчылар яңа елны ничек каршы алачак? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрмен. Безнең белән бергә TMTV телеканалында калыгыз. Без башлыйбыз. Музыкал койма хит парадын башлап җибәрүче җырчы Илнар Сәйфиев булыр. Илнар яңа елны гаиләсе, туганнары белән каршы ала. Аларның өстәлләрен пилмән, оливье салаты һәм бәлеш бизәп торачак. Сәйфиевларның гаилә традицияләре дә читтә калмый. Тәмле ризыклар ашап бетергәннән соң алар барысы бергә җыелып, урамга салют карарга чыгалар икән. Без дә тапшыру традицияләрен үтәп, хәзер үк җырчының җырын тыңлыйбыз. Илнар Сәйфиев сезнең экраннарда. Яшисілер киле шундай рәхәт, юктан гына җырлап ала күңел, бер кайчанда ишетмәгән моңны, җаным белән тоям җырлыйм бүген. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен, кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен, кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән
Киләсе җырлы гаиләнең яңа ел табынында нәрсә буласын карыйбызмы? Юк, булмаячак, чөнки Рамилә белән Рамил Хәйретдиновлар яңа елны эштә каршы алачак. Элек алар яңа елны якыннары белән бергә үткәргән, быел мөмкинчелек булганда эшләп калырга булганнар. Аларның гаилә девизларын хәтерлисезме? Исегезгә төшерәм. Башкалар ял иткәндә без эшлибез, без ял иткәндә башкалар эшли, ди Хәйретдиновлар. Монда инде комментарийлар артык. Сезнең игътибарга аларның клипларын куеп җибәрәбез. Yaşarın şiirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşarın şiirde, tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Başalarla matürüller üsseyemle şeylerine Şevşekleri atsın ışın sular girek siberge Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Başlar irten sayrı kunu dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye dibe dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin tiksin direk Яңа ел каршылыйсы көнне һәм яңа ел каникулларында кул астында машина булу бик мөһим. Чөнки кибетләрдә йөрергә, бүләкләрне төяп алып кайтырга, төрле матур чараларга барып өлгерергә кирәк. Әгәр машинагыз юк икән, сезгә менә дигән мөмкинлек тәкъдим итәбез. Тапшыруыбызның спонсоры булган Leon автосалонына рәхим итегез. Сез анда күңелегезгә хуш килгән машинаны таба алачаксыз. Leon автосалонында йөрелгән автомобильләр сатыла. Барысы да тикшерелгән, сыналган, диагностика ясалган. Казан шәһәре Интернациональный урамы 9-а. 4-нче корпус адресы буенча урнашкан. Телефоннары 214-14-14. Сез шалтыратып белешкән арада без чираттагы җырчыга күчик. Yaşlığım istemede uzalgan yollarım Jillerde şavlagan, turgayı sayragan Bana ul minimde karılarım O zaman yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkı bal, dağındır Yaşında yaşlarga, giderge girsem de Min rıza tügür şul barıdır
яшьлеген Балган күп бадашы Bu zamane yaşanı Uyuları dağdan ever Uzımışa balkın ol dağdan der Yaşında yaşlarga Giderge gizemine Min rıza tügür şul barıdır Dostlarım, min sezeni sağındım Gürledik yaşlıkinin uğramı Yaşlıkta uzunluğun yürekte yazılığın Jırların üzdürüp uzarımın O zaman yaşlanır uyuları dağınır Uzunmuşa balkama Yaşında yaşlarga giderge gizemine Min rıza tügür şul barıdır Yaşında yaşlarga giderge gizemine Min rıza tügür şul barıdır Min rıza tügür şul barıdır Яңа ел гаилә белән өйдә дугалар укып каршы ала торган бәйрәм дип җавап бирде киләсе резидент Гөлнара Тимирҗанова. Җырчының 31 декабрь өйдә яңа ел табын әзерләп, әнисе җибәргән казны пешереп үтә икән. Яңа ел табынының иң кадерле һәм мөһим ризыгы ул шушы каз диде Гөлнара. Традицион рәвештә яңа ел бәйрәмен карарга да чыгып керергә уйлый икән җырчы. Бу атнада Гөлнара Тимирҗанова лаеклы 7нче урынын яулады. Котлыйбыз, карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Һәр кешенең була үз яры
Televizor qarawçılarыбызны tezrek tapşırının partneri bulgan Sochi stomatologiyası bilen tanıştırasım kile. Materialları yukarı sıfatlı beyelleri de tişlemi. Çuykov Furamı 27A, Sibir Traktı 23 adresleri boyunca ornaşkan. Telefonları 216 57 25. Sochi stomatologiyasına rahim ettigiz hem yılmayıp külüp yaşagız. Muzikal koymay hit paradına ilanıp koysak sizni big yakşı jir hem klip kütü. Rifat Zaripov bu atnada popularlar arasında özünün layıklı urunun yavladı. TMTV Production bilen birge çürülgen elgi klipni sizning ixtibarga taqdim etamiz. Dünya bulgaç enikey barsı bular. Biraz gına şiddet turabız. Sina qaytqaş qına irkelenip Bişikdägi sabıy bulabız. Bugünde biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir. Zor zor itip bizge kisip diridin. Keşke nesesinin eleştir. Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yapkanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Biz qaytırбыз birge jıyılıp.
Музыкаль койма хит парадын олғатаба давам ете һәм киләсе резидент Руслан Трапезниковны каршы алыгыз. Руслан яңа елны гадәттәгечә эшендә каршы алырга җыена. 14 гыйнвардан соң якыннары һәм дуслары белән яңадан яңа елны үткәрәчәк. Музыкаль койма хит парадын олғатаба давам итәбез һәм киләсе резидентыбыз Руслан Трапезниковны каршы алыгыз. Руслан яңа елны гадәттәгечә эшендә каршы алырга җыена икән. 14 гыйнвардан соң якыннары һәм дуслары белән яңадан яңа елны үткәрәчәк. Киләсе елда булачак тагын бер мөһим чара турында әйтеп үтәсем килә. 19 февральдә Сәйдәш мәдәният йортында 3нче балалар премиясын тапшыру тантанасы узачак. Традиция буенча кадерле статуэткалар татар телевидениесендә беренче музыкаль чарт нәтиҗәләре буенча TMTV телеканалы эфирында атна сайын чыга торган балалар һәм яшүсмерләр клипларының хит парадында катнашкан яшь талантларга тапшырылачак. Тантанада лауреатлар белән бергә татар һәм башкорт шоу-бизнесының иң якты вәкилләре дә чыгыш ясаячак. Ә без кабаттан хит парадка әйләнеп кайтыйк һәм сүзне Русланның үзенә тапшырыйк. Ул сезгә "Адашма җилләрдә" дигән җырын башкарыр һәм әлеге җырына төшерелгән өр-яңа клипын тәкъдим итер. Рәхим итеп карагыз. Big motor sinang rasa istalik ide minda Yo'qa shaqdim men ko'pman azladim Halla oshiq tarazadan Jillarga ochdim ekan Istalaring yo'q ergam
Музыкаль койма хит парадында урын алган җырчылар белән танышуыбызны дәвам итик. Алдагы урын Динара Сәйитбатталованыкы. Җырчы яңа елны гаиләсе белән өйдә үткәргә җыенам диде. Өстәл әзерләп, кич утырып, ашап, урамга чыгып, салют карап, аннан соң өйгә кереп, йоклыйбыз инде дип елмайды Динара. Чөнки җырчы төнгә кадәр утыра алмый икән, йокысы килә башлый икән аның. Дуслар, Динара йоклап киткәнче тизрәк аның клибын карап китик. Үзе дә карап өлгерсен. Yılama sin balam min kitkeştin, sağışlarga salma özüngene. Yazmış şulay gümür yazgan iken, sabır et seni bul düzümle. Yılama sin balam min kitkeştin, yazmışlarını bir korganma. Min köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye buylama. Yılama seni balam min gitkeştin, yazmışlarını bir korganma. Min köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye buylama. Yılama sin balam min kitkeştin, ağır bulur sina sığılma. Sin de min adıga okup dursan, minim haller yaxşı bulurla. Irdan irtuk terezene kilip, jiller bulup teres qoğırman. Balalarım sağ selametdir, min canıma dava tabırman. Yılama sin balam, sabır bulsin, durmuşunu kora alga bar. Yeneşende sinin tuğanların, sigen yarın bulur sina bar. Min köklerden sina bäxit dile, düşlerine kilip girirmen. Ağırlıklar sina tidirmişe, yeneşende saklap yürürmen. Min köklerden sina bäxit dile, düşlerine kilip girirmen. Ağırlıklar sina tidirmişe, yeneşende saklap yürürmen. Ağırlıklar sina tidirmişe, yeneşende saklap Яңа елда иң төп традицияләрнең берсе ул элеккеге киноларны карау. Исемнәрен инде санап тормыйм, сез аларны былай да беләсез. Җырчы Рената Тей да аларны яратып карый икән. Һәм яңа елны да шуларны карый каршы алырга җыена. Ренатаның өстәленә дә күз салып алыйк әле. Димәк, аның яңа ел табынында оливье салаты, пешкән каз булачак, өстәвенә әле төрле тәмлешкалар да пешерәм диде ул. Рената, караны, артык баллай берләр ашап тешләреңне буза күрмә. Һәм теш дигәннән, дуслар, исегезгә төшерәм. Сезне тапшырубызның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар Чуйков урамы 27А, бер тракта 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә хәзер Ренатаның җырына күчик. TMTV Production командасы белән төшерелгән әлеге клип сезнең экраннарда.
Калып түгелсә йөрәктән Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Исемең җаныңны тапларлык Нахакка төрсәләр бер вакыт Язмышның бу кереле уяның Булмаса һич кенә туктатып Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Юлыңны дәвамлы итәргә Иң соңгы сулышын алганда Көч ал син өметтән үрелеп Бары тик югалма, югалма Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Алга бар, артыңа карама Ә менә киләсе җырлы гаиләнең яңа елны диңгездә каршылыйсылары килә икән. Тик Рәфинә Ганиуллина белән Рәзил Камаловның әлеге теләкләре бары хыял булып кала бирә. Чөнки бу елны алар яңа елны якыннары белән каршы алырга җыена. Җиңелчә табын корып, кичке ашны 8дә ашарга исәпли алар. Әлеге гаиләнең планнары белән таныштык, ә хәзер сезне тапшыруыбызның спонсоры булган Леон автосалоны белән таныштырып китәбез. Леон автосалонында йөрелгән автомобильләр сатыла. Барысы да тикшерелгән, сыналган һәм диагностика ясалган. Һәр клиентка махсус шартлар. Казан шәһәре Интернациональный урамы 9А. 4-нче корпус адресы буенча урнашкан. Телефоннары 214 14 14. Ә хәзер игътибар экранга. Сүз Рәфинә Ганиуллина һәм Рәзил Камаловка. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин Эзләдем эзләрен айларда икән син Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең Колакта яңгырый ярату сүзләрең Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барымны артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел сылама
yarına qayt deyip çağıram Jillerge iyerip barımı ardından Yıllarlık ağışın aşarga yorama Qayt eyde elige son tüge Sulama Qayt eyde qayt Məxəbət yarına Sinde qayt көңелім Gel seni sağına Nazımlı жылыңны Саклый бит кочагым Дүрләтик бергәләп Мәхәббәт учагым Мәхәббәт ярына Qayt дип чакырам Җилләргә ияреп Барыймны артынан Елларның агышын Ашарга юрама Qayt әйдә соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына Qayt deyip çağıra Jillerge iyerip Barıma ardına Yıllarның агышын Ашарга юрама Qayt әйдә соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына Qayt дип чакырам Җилләргә ияреп Барыймны артынан Yıllarның агышын Ашарга юрама Qayt әйдә әлегә соң түгел соңлама Үзең теләгән социаль шилтәргә языл. Эксклюзив яңалыкларны беренчеләрдән булып бел һәм яңа чыккан тапшыруларны да карарга онытма. Музыкаль кайма хит парадының югары баскычына менеп җитәбез. Тагын бер резидентыбыз белән танышасы калды. Ул җиңүченең исемен берничә минуттан белерсез. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә алып барлап чыгыйк. Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Məxəbətni bu bəxtini Kurmegenmen Koyaş iken zəngər gökte Silmegendik Siz yıldızın Canla urmegendik Diksin diksin yürek Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Diksin diksin yürek Diksin diksin yürek Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Diksin diksin yürek Uzmanı yaşlanır, uyuları doğanır, uzunmuşa balkın ol doğanır. Yaşında yaşlarga, giderge gizem de, bir rıza tügür şul barıdır. Yaratасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямын. Мәхәббәт учагым бергә, яңгыр йоклагын гомергә. Bugün de bit enekey Biz yürüyüz Bana taslarına Sayanıp Şeyingine bir de Suanmasın Biz qaytırбыз birge Jayılır Jillerde Adaşma jillerde
Музыкаль койма хит парадының иң дулкынландыргыч мезгилләренә килеп җиттек. Җиңүчене игълан итәр вакыт. Барлык җырчы коллегаларын узып беренче урынга менеп җитә алган җырчы Фирдус Темаев. Аның TMTV Production белән төшерелгән клибы бу атнада абсолют лидер позициясендә. Min bitsine ızak izlerim Şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim Min bitsine gittim küptenden Yoldaşım bularsan dedim durmuş küpkemede Min bitsine izli bir yaratam İsmini güngelimden kinde yangratam Min bitsine izli bir yaratam İsmini güngelimden kinde yangratam Sokmaklar ikev atlagan Bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын Гашык ярлар безнең кебек парлы атласын Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Tarmışlarının uğurlu itesi yüse kadar İlk güçlük his bu şikanda ihlas mehebet Yarada bilgenler için tutturmuş raket Min bitsine izli bir yaradan İsmini güngelimden günde yangradan Min bitsine izli bir yaradan İsmini güngelimden günde yangradan Min bitsine izli bir yaradan İsmini güngelimden günde yangradan Min bitsine izli bir yaradan İsmini güngelimden günde yangradan Шулай итеп, музыкаль койма хит парадының бу елгы соңгы чыгарылышын әлеге җир белән тәмамлыйбыз. Әйе, сау булашыр мизгелләр дә килеп җитте. Сез 7 көннең иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит парадының телевизион версиясын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Гөлә Сәфәрова идем. Яңа еллар белән сезне дуслар. Сәламәт булып, бәхеткә төренеп яшәгез. Барлык хыялларыгыз чынга ашсын. Худайның амин дигән вакытына туры килсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Киләсе елда очрашырбыз. Сау булыгыз.